Кармак салып карыйбыз, керем икән монда берәр балык. Балтач районында яшәүче Валерий Тихонов кечкенәдән балык тота. Гомер буе кармак салган Шушма елгасына быел төшәрлек түгел ди. Аның янына килә торганда түгел инде хәзер. Ис. Туалетта утырган шикелле. Шундый сасы ис килеп тора. Балыклар үлә хәзер. Менә ага багып китәләр, зур-зур балыклар. Балыкны бетә дисәң дә булай инде. Район балыкчылары үле балыкларны телефонга төшереп ала. А вот тут такое творится. Пескарики сдохли все. Июнь ахырында район халкы безгә мөрәҗәгать иткән иде инде. Ул чакта елганың суы ак төскә керде. Экологлар кайтып елгадан суны анализга алды. Быел 6 тапкыр шундый анализ ясалган. Алар бүген нәтиҗәсен игълан итте. Фосфат һәм нитритларның нормадан берничә тапкыр артык булуы ачыклана. Елга бит инде ул үзенә күрә бер экосистема. Ул экосистемада бик күп балык яши, башка төрле үсемлекләр бар. Үзенең флорасы бар, фаунасы бар дип әйтик инде. Шушы матдәләр алар зыян китерергә мөмкин. Экологлар әлеге зарарлы калдыкларны елгага агызучы оешма исемендә атады. 2 мәртәбә о Арча Балтасинский мол комбинатның чыгарган җирендә алынган пробаларда шушы күрсәткечләрнең күп булуы расланган. Без хәзер Шушма елгасының Балтач сөт-май комбинаты турысындагы урынында һәм әнә ул комбинаттан агып чыга торган калдыклар йөрганагы. Күргәнегезчә, елга нәкъ менә шул урында агара башлый да. Июнь ахырында без килгәндә комбинатта суның ак төскә керүен яшел үләннәрнең артуына бәйләп аңлаткан иделәр. Яңгырлар яумау сәбәпле суга кислород керми. Суга кислород кермәгәч, безнең төптә үсемлекләргә, бер төрле үсемлекләргә идеальный условия барлыкка килә. Узган елларда да предприятиегә штраф салуның нәтиҗәсе булмады ди Балтач халкы. Елганың хәле начарлана диләр. Алар Россиянең һәм Татарстанның экология министрлыкларына, Росприроднадзор, иҗтимагый палатага мөрәҗәгать иткәннәр. Безнең максат штраф бирүдә дә түгел. Без аңлыйбыз. Эшчеләргә эш тә кирәк. Әмма ләкин шундый әйтик акчалар белән эшләгәндә шушы инде чистарту җайланмаларын курып бетереп инде күптән эшләтә башларга вакыт. Экологлар бүген әйтүенчә, комбинатка хәзер 80 мең сум штраф яный, әмма ул 300 мең сумга җитәргә мөмкин. Хәзер бу хәлнең сәбәпләрен биоресурслар буенча дәүләт комитеты инспекторлары тикшерә башлаган. Алар табигатькә китерелгән зыян күләмен ачыклый. Шуннан соң бу темага без яңадан әйләнеп кайтачакбыз. Балтач районыннан Рания Абдрахманова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.